Сәламәт булыйк. Шиклеүләр бар. Белгеч белән киңәшләшергә онытмагыз. Популяр композитор Башкортстанның Бүген без Юлдашта. Прямой эфирда, турыдан тур эфирда. Arkadaşı değil mi? Ne bugün нәрсә сөйләшерләр икән? Тыңлап карарсыз әле. Мен дә куям. Бәяңне әйтерсең азаттан. Сәламнәр. Алдамы, пылмадымы? Пыла, нишә пылмаса. Кишләр, түгел инде көннәр. Якташларыбыз Татарстанның халык артистлары Зөлфия һәм Яуш Факировтар һәзде берсе моңландырыр, берсе куандырыр гирдар. Уен күлке, Юлдаш. Өр яңа тамашаларына сакла. Марттың 21 янны. 22-һе Ингер, 23-сі Учалы, 24-сі Сәлам. Затау, 25-ші Магнитогор. Кашан тагын Агыйделгә киләсез. Агыйделдә булдык бит инде февраль башында. Сәлам. Bizden Virgin Chilnov. Приветлар. Күңелдәрдең нескә кылдарын сиртерлек матур тамашанан иттә калмагыз, хөрмәтле дуслар. Zip Art тәкъдимидә талантлы, үзенчәлекле. Ярый хоть монда ибер бар әле, кулган аксыда торган. Привет тебе Татарстан. Шал, қолны җибәрдем бетте. Шуңа дип тала богада бик күпбез билдер кашан булыр. Билдер сатуда бардыр ул уже. Варшавага сәлам. Төмәнгә сәлам. Җомага кашан киләсез? Җома быел булмас инде. Җомалар үзләре килсен. Үзләре килсеннәр. Автобус йөреп тора. Менә шулай диделәр. Җомадан автобус йөреп тора диделәр. Сәлам барда ягыннан. Привет истә. Бисмилlah башлыйбыз. Әйдә, Аллага тапшырып бисмиллаһир-рахманир. Юлдашта кунакта сәнгать өлкәсендә Ходай биргән сәләте һәм үзенең тырышлыгы, үҗәтлеге аркасында популярлык яулаган җырчы юморист, шоумен Рифат Зариповны сәламлыйбыз. Хәерле көн, Рифат. Хәерле көннәр, исәннәрмесез, Юлдашлылар, Уфалылар, Башкортстаннар, ялкынлы кайнар сәлам һәммәгезгә дә. Рифат гадәттә юмор остасы, паразит, шоумен кебек сүзләр артында һәрвакыт күтәренке күңелле, ерык авызлы кеше торасы бар. Менә, мәсәлән, Георгий Вицин, Юрий Никулин, Евгений Леонов кебек совет киносы легендаларын алсак, алар бит бөтенләй башка кешеләр. Шидиятларны үз дөньясына якын китермиләр, хәтта ябык күңелле дип тә әйтеп була алар турында. Әмма синең гадәти тормышыңда яшәү халәтең ниндирәк? Нинди җырлар тыңлыйсың, нинди кинофильмнарга өстенлек бирәсең? Ялыңны шау-шулы компаниядә үткәрергә яратасыңмы, әллә гаиләң белән өйдә вакыт үткәрүне уңайрак күрәсеңме? Менә бу шуннан да сез атап үткән артистларыбыз, шәхесләребез, алар шуннан да шундый инде билгеле шулай булганнар. Юмористик кеше ул бит инде тормышта дөньяда теге көләсе килгәннән теге күлдерим әле дип кенә түгел, ул бит һәрбер юморның артында сатирия тарындыдыр әйтә торган сүз, фикер, сарказм да, барсы да бар, барсы да шунда кергән бит инде. Теге ха-ха-ха көлдек тә бетте түгел, уйланырга урын бар бит ул юморда. Шуңа күрә миңа да инде күбесе әйтәләр, синең белән яшәгән анда хатыныңа да рәхәттер инде, көнне-төне анекдоттан мәзәк түгел, елмаеп көлеп кенә, шаярабыз да, көләбез дә, ләкин концерт барышында, концерт инде ул образ, ул шаярасында, сикерәсендә, җырлыйсың да, концерт бетү белән мин үземә дә бикләнергә мөмкин. Миңа уже үзем сөйләгән әйберләр кызык та түгел, рәхәт тә түгел. Ул эшкә бикләнеп, үземнең уйларыма калып, үзем генә дә булыр утырырга мөмкинмен. Каядыр чакыралар концерт төгәлләнгәннән соң, әйдә, бер кайкырып ашап, эчеп утырыйк, сөйләшеп утырыйк, кунакларга чакыралар, киләбез, барабыз. Әмма ләкин мин барыбер үз дөньяма бикләнгән һәм ничектер менә Николиник кебек булмасам да, әмма ләкин барыбер минем үземнең борчуларым бар, үземнең уйлаган фикерләрем бар. Теге гелинде кайфны төшереп борчылып утырмыйм, әмма ләкин барыбер кай вакытта минем тирәдә сөйләшеп барган теге шау-шулы бәйрәмнәргә мин игътибарда итмим, мин ишетмим дә аларны. Димәк, син үз-үзеңә бик еш сораулар бирәсең, яшәү образыңа анализ ясарга яратасың, шулаймы? Әлбәттә. Мәсәлән, дөрес эшләдем, мен эшләп болай килеп чыкты, шушы сорауларга җавап эзлисең. Көн сайын һәрбер атлаган адымга мин җавап эзлим. Бу адымны ник ясадым, ник кирәк булды, нәрсә өчен, ни өчен, һәм ул атлаган адым миңа плюс китердеме, минус китердеме?
Әйткәндәй, менә безгә килгән кунаклар, алар һәр вакыт үзләре дә бүләк алып килә тыңлаучыларыбызга. Шуңа күрә Рифат, синең дә бүләгең бар. Ул әлбәттә менә шушы Рифат биргән сорауга дөрес җаваптан соң гына булачак. Бүләк әлбәттә инде ул. Бүләк, билет. Алла Алла бирсә. Ул бик зур бүләк. Бүгенге Алла көндә бирсә. бик зур бүләк. Чөнки аның кыйммәте, ул аның ниндидер суммада, ниндидер микъдарда гына тормый, аның рухи кыйммәте. Рухи байлыгы бар, Рухи байлыгы бар, менә шул. Һәм инде сорауны әйтер алдыннан, гадәттә артистлар ниндидер райдер дип атыйбыз бит инде, аны әйбит. Менә ниндидер таләпләре бар. Сәхнәгә, сәхнә артына. Менә синең таләпләрең нинди? Шуның турында әйтеп әле. Минем таләп нинди? Минем концертка йөргән тамашачылар беләдер. Минем инде ул хәтле теге урыс артистлары шикелле башка, теге райдерлар куеп, тегенди мондай бер юк. Әмма дә ләкин минем концерттан соң ишә торган бер эшемлек бар. Аны инде бәлки беләләрдер, бәлки белмиләрдер. Менә мин концерттан соң нәрсә эшәм икән? Менә шул. Иң беренче Коньяк дип язачаклар иде. юк инде, юк. Безнең тыңлаучыларыбыз әдәпле. Алар бер дә Рифатка карап Концертка килгән, безнең концертта булган тамашачы булса, алар аны беләләр инде. Минем белән әз генә кызыксынган булсалар да беләләр, минем инде бик күп интервьюларда да әйткән бар. Менә беләләр микән чыннан да? Башкортстан якларында шулаймы? Иә. 8937-167-54-66 менә шу саннарны җыеп яза аласыз. Беренчесе килеп тә җитте, су дип язган бер тыңлаучыбыз. Һәм инде кызыклы сорауларыгыз булса 285-77-85 телефонына шалтыратып та бирә аласыз. Әлегә инде Рифаттан бер музыкаль бүләк, шулаймы? Шуннан соң сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Нинди җыр булачак ул? Менә 2 минут кына дигән җыр. Әйдә, 2 минутка бүленеп торыйк әле. Рифат Зарипов җырлый. Менә уже монда Инстаграмдагылар белә, лимонлы чәй түгел, йогурт, дөрес. Монда эссе, каты шикәрле чәй һәм сөт дигән. Концерттан соң бер нәрсә. Наш Рифат дигән. Кумыс. Кумыс. Икенче шулай да шул хорошо. Флордапа, привет. Таләтчыга киләбез, Флордапа. Син давай безне матур итеп каршы ал инде. Толы заллар белән. Симә кунагыбыз Рифат бик бәләкәй булса да, тавышы бик матур, молодец дигәннәр. Рәхмәт. Стартамакка кузгалабыз, һәм менә эфирдан чыгып китәбез. Стартамакка да берсә. Бүген шунда бит. Концерт төгәлләнгәннән соң суда керми, чәй дә керми. Телефоннан Ошол тем җаваплар более. кабул итмибез, монда гына укыйбыз. Инде кызыклы сораулар булса, эфирга чыгарырга Стык мөмкин. Йо. Все, флорда бер, обязательно лабырса. Йогурт дигән. Беренче Рифат синең дә булды. Рәхмәт. Без син серле утып кыйныбыз, biz шулай дип әйтте. Нишләп кыйнысыз? Исәмсез Рифат абый. Шаранга кайчан җыйнасыз? Шаранда булдык бит. Исә Иван Сей дигән. Иван чәй тоже тәмле, конечно. Рифат искәс Иван Шей булмый инде. Иван Шей булса, Рифат пьет Иван Шей дигәргә кирәк. Иван булган шәй бит. Иван чәй. Милли кирәк, милли. Хәлләр изге, әйбәт. Таләтче дә күп рәхмәт. Йомырка дигән. Саламат, җырлар. Балташтан сәлам. Менә иң беренче йогурт дип әйткән ни, ул соңгы саннар шунда куйда язып куймы әле хәзер йогурт дигән Илештән Эльмира беренче язган. Илештән Илешләр беләләр. Ижевскига кышкыны килә Булайында булса. получается. Шифалы су. А? Тут уже ответ есть. Больно ваш 8937 167 54 66 8937 8937 167 54 66. Рәхмәт. Кыйнырга кирәкмәй беркемдә. А? Рифатның мине дә җырларга. Хәзер мин менә мондагы сорауларга әйтәм, Рифатны. Опять мин. Ура, ждем. Ознакай качан киләс. Ознакайда булдык бит.
2 минут вакытыбыз сизелми дә узып китте, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Юлдашта кунакта бүген Рифат Зарипов, сорауларыгызны бирергә мөмкин һәм инде әлбәттә матур җаваплар да алырсыз. Минем маңаеманым Камил инде 8937-167-54-66 саннарына сорауга җавапларын язган тыңлаучыларыбызны әйтеп үтәрмен берничә минуттан. Әлегә бер тыңлаучыбызга сүз бирик әле. Хәерле көн, кем буласыз, кайсы яктансыз? Siz kim bulasız? Biryan rayonundan isimiz? Ziniya. Bik de şadbız. Sırağınız, tilekleriniz var mı? Neydeyiz? Manda Rifat bu sıralarga kiş oturup söyleşirge kирәк. Bir генә сорау булмады бу. Әйдә сиңа сүз. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Инде балачактан шок булдымы дигәнгә, балачактан шок булдым, Төпчек бала бит инде мин, безнең гаиләдә 3 бала, 2 абый бар, үзем соңгысы, төпчеге. Шук, шаян. Ничә суга батырдың? Нәрсә яндырдың? Юк, андый эшли торган, саклый торган, яклый торганнарны абыйлар эшләдер. Мин тик трай тибеп, тикене уйнап, паны җырлап, акырып, бакырып, балачактан ук җырлап. Юк, андый зыян итү дигәне бер юк иде. Безнең әни тәрбиял теге шундый ни тоталар иде. Тәрбиял итеп, анда берәй-бергә дә кагаласы да ярамый, тияргә дә ярамый, шундый нигенә әтидән шыбык алай эләкмәде, чөнки ул дәрәҗәгә кадәр барып җитмидер. Әни генә хәл итеп куядыр, иде генә самасут куя булып алыр иде. Әти кайтканчы. Әти кайтканчы. Ул инде әтигезгә әйтәм дип яныдыр, куркытадыр, әлбәттә инде. Анарга барып җитмидер. Бик каты эләккән вакытта әти безнең сабыррак, тынычрак, ул менә балаларыгыз малаең шулай итте, тегеләй итте, булай итте, әтиң кайта, әтигә әйтә дә, әти керәдер иде, малайлар Бөтен сүзе шушы була. Алай теге бастырып сөккән дә юк, ачуланганы да юк. Үзегез аңлыйсыз үсә дип әйтәдер. Менә шундан да үзебез аңлыйбыз икән. Әйдә, сорауга дөрес җавапны эзләп таптык бугай Рифат. Уже бармыни? Монда инде бик күп җаваплар килде. Мәсәлән, сөтсез чәй, кымыз, сөтле кайнар чәй, шулай ук буза, бал белән чәй дигән, йомырка ашарга ярата дигән, компот эчә, башкорт кымызы, 1 литр су эчә, үлән чәе эчә, йогурт дигән һәм кымыз мәллә дигән. Миңа калса, шулар арасында дөрес җавап бар. Дөрес җавап бар. Кымыз да файдалыдыр бәлки, сездә юк. Сөтле чәйне концерт башланганчырак эчәм ит авыз җылтыр өчен. Әмма ләкин концерт төгәлләнгәннән соң 3 сәгать теге сикереп бөтен энергия белән ниндидер организм башка төрле итеп эшли башлый, һәм анда чәй дә керми, су да керми, ашарга кирәк, ризык бөтенләй керми инде ул. Моңа күрә әз генә файдалы булсын өчен дип, мин концерт саен һәр даим йогурт эчәм. Менә дөрес җавап табылды. Һәм инде шушы дөрес җавап белән без беренче булып язган Илмир исемле тыңлаучыбызга билет тапшырабыз. Ул Илештән һәм Илмираны концертта көтеп калабыз. Илмир Илештә булдык инде. Әгәр мөмкинчелеге булса, Уфага рәхим итсен. Менә безнең 29-ы 1-2 март Уфада булабыз. Кайсы көнне киләләр? Рәхим итеп каршылабыз. Рифат, мине кызыксындырган бер сорауга җавап бирәм. Менә алда бит безнең бәйрәм көтә. Алла бирсә, әйе. Ир-егетләр өчен менә бу бәйрәмне бер сынау итеп кабул итәргә дә була бит инде шулай. Тормыш иптәшеңнең зәвыгына туры килерлек бүләк яисә әзерләгән ризыгың бармы синең? Хәер, менә әле мин синең ябыклыгыңа карап торам. Хатының күбрәк синең әзерләгән ризыгыңа түгел, әзерләгән ризыкны тәмләп авыз иткәнеңә дә шатланалар инде, алай бит. Әйе, ансыз да дөрес. Ал инде әзерләп пешерә, иртәннән тотына, бәлки моны ашар ул, бәлки тегене ашар дип теге уянуга мине теге я ак булып уянырга да кайтабыз, Алла бирсә мөмкинчелек булса. Ярар, шулай булсын. Иң яхшы бүләк ул гаиләдәге яхшы мөнәсәбәт бер-береңә. Әйе, ярату, хөрмәт итү, бөтен бүләк шушы. Әйе, шулай диярсең тормыш иптәшеңә. Тыңлаучыбызга сүз бирик әле, хәерле көн, саумысыз? Алло, сез туры эфирдә кем буласыз? Нинди сорауыгыз бар, теләкләрегез бар?
Сұрауларға қарағанда Рифат сені қонаққа шақырға жиналар бұлай. Килем, любой жерге. Шақырған жерге барам, қойған жерден кетем. Тотар принципі бойынша яшеймін мен. Түшлер көрем, қой вақытта бұталанып біткен түшлер кірі енді, қой бір түшлер мендедер теге мисал үшін кірәлер енді, мендер сигнал болып та кірәлердер енді алар. Шайтан түшлері де бар енді, бұты тұрғанлар да бар. Қой вақытта қырмызқаларда жырлап отырасың. Сигналы шылай, тұрмыштың мәне шушы мәшақатлері барысы да. Барысы да кірі енді. Мен енді лайтек андай бірлерге бек шанып бермейм енді. Мен бар тек Аллах Тағалаға шанам. Бәлки енді бір кереклі өзіме мотор болып, әйбет болып кірсе шанам енді. Шол. Бірнеше минуттан әңгіме бізіне давам етербіз. Құрметлі радио тыңдаушылар, бүгін біздің студиябызда қонақта, Юлдашта қонақта Рифат Зарипов. Юлдаштан айырылмағыз. Иртеге 29 февральда республикада һәм Уфада көннең болытлы булуы, җепшек кар, катыш яңгыр явуы, юлларда бозлавык булуы көтелә. Җил көньяк-көнчыгыштан, көньяктан талгын исә вакыты белән көчәючән. Hava температурасы республикада төнле һәм көндез уртача 2 градус салкыннан 3 градуска тиклем җылы була. Көньяк-көнчыгышта төнен 7 градускача суытуы ихтимал. Уфада 0-дан 2 градуска тиклем җылы була. Алдагы 2 көндә һава температурасының акрынлап түбәнәюе, явым-төшемнең кимүе фаразлана. Әле башкалада 4 градус җылы, атмосфера басымы 748 мм, дымлылык 64%. Вот шулай. Тегезме? Айбаш мәдәниятендә концерт программасы белән килә бит. Без халык бик көтә. Айбаш. Алла бирсә. Кайнар сәләмә стикамнан. Менә монда бер җавап бар. 200 граммга 3 тамчы спирт салып. Ансы концертта умесили менә рецепт. Пенҗе. Хәзер концерт турында сөйләшәбез. Давай. Хорошо. Без сезне көтәбез. Алла Зарипов хоккей карга яратам дигән. Хоккейны кай вакытта буш вакытта. Яратса кайсы командага балет итә? Юлаев Камил, Акбарска. Акбарска. Давай әзрәк кенә сөйләшик концерт турында, шуннан соң җыр куярбыз, шуннан соң тагын булачак концертлар турында дәвам итеп торабыз. 15 минут ротация бар, мен 43-тә. Так, чуть-чуть можем подальше сделать. Ладно, до 50, в принципе, можно растянуть. 47-да без тамамларга тиешбез, получается. Ого, Кудайым. Рифат, сиңа сұрауым шундай. Сіз концертқа келген тамашадан нинди ис келгенini яратмыйсыз? Мәсәлән, фотоға төшкәндә парфюмер. Нинди ис? Андый эфирга чыгып, просто кызык итеп кенә. Рифат. Минем теләк Рифатка кызык-мызык сөйләгәнче җырлау сиңа бигрәк килешә, тавышың шәп, только җырласың дигән. Андый фикерләр күп инде, күп әйтә, күп сөйлисең, җырлыйсың инде. Күп җырлыйсың, сөйлисең. Кем булырга хыялланган? Җылы икмәк белән суык сөт эчтең бәлки чакта дигән. Гаилә. Мустай Кәримнең язмышлардан узмышлардагы мәрәхим урынында булсагыз, яраткан кызыгызны калдырып, әтигеңнәр кушан кызга әйләнер идегезме дигән. Бу теге перлы диләр бит. Бездә шундый грамотный тыңлаучылар. Yani пока үзем тире булганда тавыш тире булыр инде була бишәләр. Низәләрдә калгышлады, тәбез үстем. Гаилә курганда алгышланда улы мәхәббәт идеме дигән. Улы мәхәббәт җикласың. Тормыш иптәшеңнең әтисе колхоз председатель түгелме? Үземнекеләр дә колхозниклар. Үзем дә колхозник. Сихланып китеп сүгенәсең. Дигән. Запросто. Укытышың кем бит әби? Ул бит. Теге. Выброс энергии.
Шулай дуслар, бүген Юлдашта кунакта җырчы юморист, шоумен Рифат Зарипов белән әңгәмә кырдык һәм инде менә концертлар көтә сине. Шулаймы Уфа шәһәрендә? Концертларга килгәндә, гомумән 1 ел эчендә күпмерәк концерт куела. 1 ел эчендә 140-ка якын концерт куела инде. 142, 138 шул тирә бара инде безнең ел сайын. Шулай сентябрьдән башлап җибәрәбез, май башына кадәр йөрибез инде. Димәк, менә 1 елның 3тән 1 өлеше читтә уза. Әйе, юлда, гастрольдә, гостиницаларда, төрле җирләрдә. Хәзер күп кенә артистлар эстрада килемле түгел дип, башка өлкәләрдә дә үзләрен санап карыйлар. Синең өстәмәшең яисә бизнесың бармы? Береберемдә юк. Менә бары тик шушы тамашачы, халык бизнес ясап тора, миңа ашатып тора, эчертеп тора, тамашачыларга рәхмәт. Димәк, зур ихласлык белән башкарасың. Әйе. Бу синең төп шөгылең. Бөтен төп шөгыль яшәештә, уйда, фикердә, юнәлештә, тормышта, көнкүрештә, бизнесда, барысы да шушы минем иҗат сәнгать юлы. 7нче сезон. Шулай шул. 7 ел узып та киткән, сизелми дә, шулаймы? Менә бу концертта әлбәттә гадәттәгечә дәртле җыр биюләр дә, чагы юмор да күп булыр. Менә тамашачының зауыгы турында ниләр әйтә аласың? Гомумән, тамашачыны җәлеп итәр өчен ниләр эшләргә кирәк? Тамашачыны җәлеп итәр өчен бу аны әйтеп булмый инде. Менә былай итсәң, тәгеләй итсәң, шушылай килә, былай килә. Алай түгел. Һәркемнең, һәрбер артистның үзенең була сәхнә шрамы, ниндидер изюминкасы дип әйтә. Шундый бер була инде. Һәм шушай бер ул сөйкемле сөяк дип татыйбыз инде аны. Бәлки минем җырлаган өчен дә түгел, сөйләгән өчен дә түгел. Ниндидер гадәттә тамашачылар, "Эй, яратам бит шул артистны" диләр. Бәлки шуның өчен дә киләләрдер. Кемдер әйтә, "Күп сөйлисең, күбрәк җырла" диләр. Менә монда да шулай язган. Кемдер әйтә, "Ник җырлыйсың син? Күбрәк сөйлә, җырчылар башкалар" диләр. Төрле кеше, миллион кеше, миллион фикер. Шуңа күрә синең җырларың һәм юморларың, сөйләүләрең 50-гә 50 инде. Менә мин икесендә, миңалар икесе дә якын, икесе дә теге мин аларны әйтмим, мин үземне җырчы дип тә санамыйм артык, мин үземне сүз устасы дип тә санамыйм. Кулдан килгәнчә Аллаһ Тәгалә биргән шушы әзме-күпме талант белән шулай кулдан килгәнчә тырышып эшләп йөриш кенә. Әле матур гына сөйләдең, Рифат, әйдә җырга күшик. Алай булган. Әйдә шулай тик әле. Нинди җыр тыңлыйбыз? Айдар Тимербаев язган җыр. Шулайдыр шул, искә алмыйсыңдыр. Хәзер концертлар турында конкрет шушы концертлар кемнәр була? Ай, онытканмын. Ярар. Хәзер алырбыз. Ярар. Рифат Зариповны 19 март концертта көтәбез Себердә дигән. Алла берсә Себердә. Хәзер. Хәерле көн, Рифат Зариповка сәламәтлек телибез. Концертыгызга бардык, барысы да охшады. Но ни өчен җырлаганда алдагы мониторга карап җырлыйсыз? Җырның сүзләрен карыйсыз кебек, шунысы күңелне нык төшерде. Балташ Райман Фәнисә дигән. Сезләр, сен ничек эшләп бетергән? Блокировка. Или синдром блокировкасы. Бу кайсы радио? Бу Юлдаш радиосы. Красный. Ждем встречи. Башкортстан. Улыгыз барабанчик җырлыймы? Җырлый да, уйный да, бии да. Аның уйнамаган инструмент коралы юк. Уфа, Юлдаш радиосында дусларыбыз. Ислам, привет. Сездән җавап көтәм бит, пожалуйста, оңай җавап бирегез инде. Нинди сорау булды? Ролен сүндердем, если что, басырсың. Ага, хорошо. Ага. Апрель 11 беләбе, 12 мәләвез, 13 мартта, 14 Толбазы, 15 старты баш, 16 Кырмыскалы, 7 Кырмыскалы. Барыша кызларга сәлам әйтегез. Алып барыша кызларга, юлдашларга сәлам әйтегез дигәннәр. Сезгә сәлам. Рәхмәт. Яра. Озак сөйләмәсен дин, ярама. Бак, яра.
в Москве с концертом. В Москве Алабиста көз көне була. Bu büyüşüğüz de matır jırlı түгілмі? Жырлый. No, hisleri matır. Була. Шәбіз, отағыда шәбіз. Сәлем болды. Яңа жырлар қашан шыға? Яңа жырлар әкіріңе шығып тұра достар. Оренбург яқларынан сәлем. Оренбург яқларына да сәлем. Шулайдыр шул дип җырлый Рифат Зарипов достлар. Инде без эфирыбызны, әңгәмәбезне дәвам итәбез. Һәм тыңлаучыбызга сүз биргәле иңелек, хәерле көн кем буласыз? Саумысыз Халид апа? Рәхмәт, Халид апа. Сорауыгыз бармы? Теләкләрегез бармы кунакка? Кунакка сорауыгыз, теләгегез бармы? Беләм, Халид апа, таныдым. Рәхмәт, җылы сүзләрегезгә менән инде тогры тамашачыларыгыз бар. Хәтерләйм, истә без октябрь аенда булган идек Салават шәһәрендә, килгән бергәләшеп, мотор иттереп, күнәшеп, җырлашып, биешеп утырган идек. Әле менә шул хатирәләрне искә алып утырдым әле. Менә хәзер инде әгәр дә Рифатның матур җырларын тыңлыйсыгыз килсә, аның юморга бай сөйләүләрен, чыгышларын тыңлыйсыгыз килсә, сез алдагы 3 көнлек концертка килергә тиешсез. Алла берсә, әле бүген Стәрлетамакка да килә алалар. Бүген Стәрлетамакта була. Иртәгә Алла берсә, Яшьләр мәдәният сараенда булабыз. Уфада. Аннан 1 март Уфа, шулай ук Яшьләр мәдәният сараенда, һәм инде 2 мартта Умпо мәдәният йортында булабыз Алла берсә. Исән булсак. Барыгызны көтеп калам, Уфалыларны, Уфасызларны. Бу 7нче сезон программасында, мәсәлән, Уфа концертында ниләр көтелә? Уфа концертында рәхәтләнеп бер җыелып, кич утырып сөйләшүләр, матур җырлар, дәртле җырлар, шаян җырлар да була, җитди җырлар да була, һәм рәхәтләнеп биюләр, юмор, барысы бергә. Мин әйтә алмыйм, теге безнең ятланган әйбер юк, күбрәк импровизация да булырга мөмкин, шаярулар. Үзебезчә бер кич утыру. Язны бергәләп каршылыйбыз дип. Әйе, матур иттереп. Кемнәр катнаша концертта? Концертта катнаша Рифат Зарипов. Һәм башкалар. Үземнең төркем, безнең төркемдә 14 кеше, барысы да биючеләр, җырчы кыз була, музыкантлар, барыбыз да үзләренең сәләтләрен кулдан килгәнчә күрсәтергә тырышырбыз. Барыбыз да. Элек башкарган җырлар буламы? Була, барысы да була, искеләре дә була, яңалары да була. Безнең бит концерт түгел, теге шуннан әйткәнемчә теге ятланган әйбер түгел. Әгәр әйтәләр икән, записка язалар икән, теге җырны да җырларлар, кемдер бит бер җырны яратып килергә мөмкин, ул программаны чыгып калырга мөмкин, сорарга мөмкин, сорыйлар икән, рәхәтләндереп җырлыйбыз, бер нинди проблемасы юк. Яраткан шагыйрь композиторларың һәм үзеңә ачкан яңа композиторлар мәсәлән, яңа җырлар. Яңа җырлар дип без минем инде иң беренче сәхнәгә җырчы буларак җыр язып бүләк итеп җырчы ясап җибәргән авторыбыз Альфред Абиякшинбетов, Салават абыйыбызның алыштыргысыз музыканты, баянчысы. Аннан инде Фирзар абый Муртазин, Айдар абый Тимербаев, Илдар Нугманов, Риваль Хисмәтуллин, күбрәк менә үзебездә Казанда яшәгәч, Татарстандагы җыр язучылар, авторлар белән эшләргә туры килә. Менә шулай. Әгәр инде матур җырлар Башкортстан авторлары да җибәрәләр икән, сөйләшәбез, аралашабыз икән, нишләп обязательно рәхәтләндереп аларны да җырларга әзербез. Мөрәҗәгать итсеннәр димәк. Мөрәҗәгать итсеннәр түгел инде. Әгәр безнең менә ничектер связьга да чыккан юк, үзебездән дә торадыр, үзебездән дә торадыр. Инде күбрәк әйтәм бит, кайда яшисең, шунда иҗат итәсең, шунда эшлисең инде. Булса гастрольгә чыгып киткәч, монда йөрисең, эшлисең, яшисең. Шунда да безнең Башкортстанда бик хисап матур җырлар иҗат иткән композиторлар бар. Шуңа күрә миңа калса, бу сезнең алдагы концертларыгызда бар тик ям генә өстәлдер. Әйе, сүздә юк. Берничә
Тагын да бер тыңлаучыбызга сүз бирик әле. Хәерле көн, саумысыз? Кем буласыз? Тыңлыйбыз сезне. Саумысыз? Сорауыгыз, теләвек. Рәхмәт сорау. Сәнгатьтән чыкканы юктыр инде ул Ул баланың. балага 4 яшь ярым инде. Әйе, ул көне-төне концерт куя ул иде. Алдырды инде төрле уен кораллар, анарда барабан, гитара, ул бит әле һәрберсен аңлап теге баяннарны, биюләрне безнең төркем концертка килсә, ул 3 сәгать күзен далмыйча карап утыра һәм кайта да шуларны копировать итеп телевизорны кабызып, би җырлый кытыра 4-5 сәгать иде концерт кына куя ул безнең. Ә инде миңа килгәндә, мин белмим, безнең инде гаиләдә әти гармунда да уйный, җырлый да, элек бит инде теге тамада дигән әйберләр юк. Менә шушындыйларны әти авыл үзебезнең территорияда уйнап җырлап бии бии. Мәҗлесләрне атып алып барган. Әйе, шунда баянсыз узмаган бит инде бер бәйрәмнәрдә. Әти гармунда да уйный, җырлый. Әтидәндер дип уйлыйм. Ә син нинди музыкаль инструментларда уйный беләсең? Основной нервы. Онысында һәркем дә уйный белә. Уйын һәркем дә уйный. Уен коралында юк, баянда өйрәнеп карадым, анда кирәк нервы, анда кирәк сабырлык, түземлек, анда тагын искәрсте, тагын нервы жага. Тагын нервы да уйный башлады. Баян авыр, микрофон җиңелрәк шуңа. Иң әйбәте микрофон. Микрофон күтәрәсең дә, сикереп тә була, җырлап та була, биеп тә була, шулаймы? Теләсә нәрсә сөйләп. Юк, инде теләсә. Шаярам инде, шаярам. Мәгънәле, гомумән, синең концертларыңда булганыбыз бар. Һәрбер сүзеңдә, һәрбер әйтелгән сүзеңдә анда тирән мәгънә һәм фикер ята. Шулай булсын инде, рәхмәт. Ярылып тора. Тыңлаучыларыбызның берничә сорауларына, теләкләренә тукталып китим әле. Гаилә ничек корылган дигән сорау бар. Олы мәхәббәттән корылганмы дигән шулай. Тагын нинди варианты бар соң аның? Әйе, шуннан һәр вакыт үзе яраткан җырчысы бармы дигән сорау да бар. Күп сәламнәр, җырлары бик матур, миңа әйтелгән сүз җыры бик ошый дигән, аны яратабыз дигән чыгышларында аятсыз анекдотларга юл куймыйсың. Афарин, Рифат диелгән, менә матур теләкләр дә бар. Һәм гомумән монда барысы да, барлык тыңлаучыларыбыз да фәкать үзләренең ихлас теләкләрен генә җиткерә. Инде әйдәле, Рифат, тагын да бер кабат сине кайда, кайчан күрергә? Уфа шәһәрендә, Стәрлетамак шәһәрендә тагын да бер кабат әйтеп кит әле. Безнең бит график тамашачыларыбызга синең белән күрешеп, күзгә күз карашып график киңәйгәннән киңәя. Инде февральдә безнең бер 20 концерт була торган иде. Артканнан артып барабыз. Хәзер январь ахырыннан башлап 1 ай буе Башкортстанда йөрдек. Башкортстан тамашачысы тулы заллар белән каршы алды. 2-3 көн районнарда, шәһәрләрдә концертлар куйдык. Менә хәзер инде Алла бирсә әйтәм бит, бүген Стәрлетамакта булабыз. Аннан соң иртәгәдән башлап Уфада 3 көн булабыз. Яшьләр мәдәният сараенда. Анда 29 район билетлар да биткән. 1 мартка әзгенә калган, 2 март Умпуда әзгенә бар. Һәм менә күп санлы тамашачылар сорау буенча дип өлгермәгән шәһәрләргә апрель аенда киләбез бит әле, Алла бирсә. Апрельдә әле күрешә алабыз. Без Алла бирсә 11 апрельдә Бәләбәйдә булабыз, 12 апрель Мәләвез, 13 Күмертау, 14 Тулбазыда булабыз, 15 Стәрлебаш, 16 Кармыскалы, Алла теләсә, һәм 17 Өстәмә концерт инде Кыргыз Миягәдә булабыз. Менә бу Кармыскалылар белән инде без 6 ел күрешергә ниятлибез. Нишләптер? Я безнең яклап килеп чыкмый, я алар яклап килеп чыкмый. Менә быел Аллага тапшырып инде Кармыскалыда да апрельдә, иншалла. Шулай булсын, барлык уйлаган ниятләрегез дә тормышка ашсын һәм әлбәттә алдагы мизгилләрдә шаулап, гөрләп үтсен сезнең тамашаларыгыз, концертларыгыз дип без Рифат Зариповка зур уңышлар теләп киләсе очрашуларга тиклем саубуллашабыз. Инде киләсе очрашу әлбәттә бүген Стәрлетамак шәһәрендә, алдагы 3 көндә Уфа шәһәрендә булачак һәм синен, Рифат, матур җыр. Китмә дигән җыр. Рәхмәт сезгә бик зур чакыруыгызга. Булды. Отлично булды. Шап булды, әйбәт булды. Рәхмәт бик зур сезгә, үзегезгә. Чакырганыгызга, сөйләшкәнегезгә, матур иттереп әңгәмә кырганыгыз бик зур рәхмәт сезгә. Ярар. Бик зур рәхмәт. Һәм инде менә безнең Инстаграмда булган подписчикларга да бик зур рәхмәт. Барыгызга да исән сау булыйк. Без сезне бик яратабыз, хөрмәтле җырларыгыз. Рәхмәт. Пока-пока. Покалар. Апрель Айбаш мәдәният йортында киләбез дигән идегез. Миннән тормый администраторларга әйтермен, бәлки Айбашка килеп тә чыгарбыз. Менә ураза керәбез. Ураза кергәнче концертларны төгәллис иде. Шуңа күрә ураза вакытында концерт куеп йөреп матур булмас. Шул дуслар. Барыгызга да рәхмәт безнең белән бергә булганыгыз өчен. Күтәрә аласың ул микрофонны. Әйе шул. Баян күтәреп
Рәхмәт яме, исәнлеккә, саулыкта, сәламәтлектә күрешергә насыйп булсын. Әгәр инде Уфалар монда булса, Уфалар белән күрешәбез, Алла бирсә. Иртәгәдән башлыйбыз. Пока-покалар, исән сау булыгыз. Нет, мин хәзер сезгә телефон номерын бирәм.